булмайды, давление медичтейгән. Илмир Шаһивалиевның йөрәгендә тайпылышлар барлыгын табиблар аның әнисе йөкле чакта ук белә. Малайга 1 яшь тулгач, Казанда йөрәк кан тамырларын күчереп утырту буенча катлаулы операция ясыйлар. Шуннан соң Илмир гел дарулар эчеп яшәргә мәҗбүр. Аның бер тапкырда балалар бакчасына барганы юк. Безнең диагноз редкий дип шутланыла, декстрокардия, кешеләрнең бит инде сул яклап йөрәк, аның получается уң яклап йөрәге урнашкан. И шуның белән еще комбинированный пороклары күп йөрәгендә. Ул инде менә күп уйнаса, аның иреннәре зәңгәрләнә, хәле бетә, одышкасы барлыкка килә. Тирли инде бик, аяк-куллар суык, һәр вакытта да җылы киенеп йөри. Россия табиблары Илмирга чираттагы операцияны ясарга алынмый, бик катлаулы очрак диләр. Гаилә Америка табибларын эзләп таба. Әмма Бостонда операция ясатыр өчен 20 миллион сум акча кирәк була. Шаһивалиевлар ул вакытта ярдәм сорап безгә дә мөрәҗәгать итте. Бөтен ил белән 3 ай эчендә тиешле сумма җыела. Сборны башлап җибәрү белән безгә шуның хәтле күп кеше ярдәм кулын сузды. 3 ай ярым эчендә без 19 миллионнан күбрәк акча җыйдык, шуның 3 миллионын безгә фондлар ярдәм итте җыешырга. 13 июльдә Илмирга катлаулы операция ясадылар йөрәгенә Бостонский балалар больницасында. Шушы көннәрдә Илмирга операция ясыйлар. Инде берничә көннән сабыйның әнисе табибларга һәм татарстанлыларга социаль шелтәләр аша рәхмәтен белдерә. Операция безнең 8 сәгатьтән артык булды. 2 көн реанимациядә ятып, 6 көн палатада яткачтан безне больницадан выписывать иттеләр. Без әле восстанавливаемся. Врачлар бик канәгать ясалган операцияләре белән. Без бик шат Илмирның әлегсе состояниесе белән. Шуңа күрә һәрбер битараф булмаган кешегә рәхмәтебезне әйтәсе килә. Рәхмәт барыгызга да безнең теләгебезне тормышка ашырганыгыз өчен. Хәзер Илмир клиникада дәвалану уза. Әти-әнисе дә аның белән. Әгәр бар да яхшы булса, август башында алар Баулыга өйләренә кайтырга планлаштыра. Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.